1940 елның 30 сентябрендә Йошкар-Ола шәһәрендә дөньяга безнең якыныбыз, газиз әнкәебез, сөекле әбекәебез Диляра ханым Салахова туа. Дип язалар әлеге хатны килене Кадрия, кызлары Илсияр һәм Гөлнара, кияве Дамир, оныклары Эльвира, тормыш иптәше Сережа, Альбина, тормыш иптәше Ренат, Ләйсән, Люция, тормыш иптәше Ренас, Диана, тормыш иптәше Фирдус, Иркә, оныкчалары Дамир, Кирам, Роман, Эмилия, Самира, Карим һәм Ясмина. Язулы баланың сугыш еллары яхты балачагын өзә. Әлбәттә, юклык күреп үскән сугыш чоры балаларына бик иртә ылыгаерга туры килә. Бары 14 яшендә ул тимер юллар төзәргә эшкә керешә. 19 яшендә Казакстан Республикасының Караганда шәһәренә шахтада эшләргә дип китеп бара. Шунда ул үзенең булачак тормыш иптәше, газиз әтиебез, бабакаебыз Салахов Илгизәр белән таныша. Татарстан Республикасы Буа районы Аксу авылыннан тумышы белән булган әткәебез бик тиз ара уңган кызга күз сала һәм гомерлеккә аны яр итә. 1963 елның 25 мартында алар гаилә коралар. Инде 65 елның 7 мартында аларның беренче уллары Илгиз туа. 1967 елның 15 мартында дөньяга Илсияр кызлары да аваз сала. Декрет ялында бер дә утырырга әниебезгә туры килми. Балаларны күтәрер өчен алар әти белән икәү шахтада армый-талмый хезмәт итәләр. Без балаларын үстерешергә әбиебез нык ярдәм итә. 1973 елны алар туган якларына якынрак Ульяновск өлкәсенең Яңа Бединго авылына күчеп кайтырга дип карар кабул итәләр. 1977 елның 1 февралендә 3нче кызлары Гөлнаралары да туа. Әниебез авылда норкалар үстерү фермасына эшкә урнаша һәм лаеклы ялга чыкканчы шушында хезмәт итә. 1999 елны аңа кара кайгы килә. Үлеп яраткан тормыш иптәше, пар канаты бу якты дөнья белән хушлаша. 2010 елны кечкенә кызы әнисе янына ярдәм итәргә дип күчеп кайта. Бәла кайгылар әниебезне саклап йөргән сыман була гомер юлында. 2016 елда аңа баласын җирләү кайгысында татырга туры килә. Улы кызганычка каршы үлеп китә. Артлы бәлалар сыный аны. 2019 елда өлкән кияведә бу дөньяны ташлый. Үз җилкәсенә төшкән бар авырлыкларны да җиңеп чыгып, бүген газизыбыз 80 яшьлек юбилеен каршылый. Без бу бәйрәмгә нык шатланабыз, әнкәй. Бер нигә дә сынмыйча, бирешмичә, барыбызга да үрнәк булып бик матур гомер кичерәсең. Алда да син шундый ук нык ихтыярлы, көчле рухлы булып, сау-сәламәт килеш безне шатландырып яшә. Без барыбыз да сине яратабыз. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаманда яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез куш-уш итеп тутырып. Әни дисәм, күзгә яшьләр килә. Туктатасы килә вакытны. Аптырама, әнием һаман япь-яшь калса иде димен шул чакны. Әни дисәм, көчем, дәртем арта, шатлыгым да күбрәк тоела. Әни дисәм, балачагым кире кайткан кебек миңа сизелә. 80 яшьлек юбилейга җиттең. Керде гомерләрнең көзләре. Тик барыбер миңа карагандай шул ук япь-яшь әнкәй күзләре. Ашыкмалы картаерга зинһар, мәңге яшә безнең яннарда. Әнкәй дисәк, яңа мәгънә белән яши төсле безнең җаннарда. Хөрмәтле Диляра апа, гомерләрегезнең олы юбилее мөбарәк булсын. Алда да бәхетле, исәнлекле, саулыклы булып яшәгез. Хәзер яңгыраячак җыр бары сезнең өчен.
yoqlaymin Enkemenin duaları Taşlama enkey taşlama Mine izge duanan Taşlasan izge duanan Mini bəxtli bulalmam Taşlama enkey taşlama Mine izge duanan Taşlasan izge duanan Min bəxtli bulalmam Tılsımlı da şifalı da Enkeminin Dualarının şotlıqını Bitire turganları Karısı bit taramaşı yolları Ağır bit dünyaları Hallerini jingileyte Enkeminin duaları Karısı bit taramaşı yolları Ağır bit dünyaları Hallerini jingileyte Enkeminin duaları Qabatlı minde enkeyden ürengen dualarını Jitkererenen tükümü şaşimi min sezge devalarını Taşlama enkey taşlama mine izge duanan Taşlasan izge duanan Mini bəxtli bulalmam Taşlama enkey taşlama Mine izge duanan Taşlasan izge duanan Mini bəxtli bulalmam Taşlasan izge duanan Mini bəxtli bulalmam